Габдулла Тукай. Киңәш. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләмәс бул. Эшеңдә нәрсә янганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең ягла, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алар йорткыч, алардан читтә булсын, алар барда бүрең бер якта турсын. Серең белгәч кызартырлар йөзеңне, жүләр бу дип ачырмаслар күзеңне. Кача күр, кош кеби мактауларыннан, хәбәрдар бул ки шунда ау барыннан. Әгәр басса сине бер заманны, еламый йомшамас хәсрәт вә кайгы. Утыр аулакка, кайда һич кеше юк. Сабыйдай тәмле күз яше түк. Килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагында. Диген син, күзләрем никтер авырта. Өзелми яшь ага кич һәм дә иртә.